Филиппин халык әкияте күбәләкләр ничек барлыкка килгән? Яр буенда зур бакча үскән. Мондагы гаҗәеп чәчәкләр җир йөзендә башка булмаган. Аның хуҗасы киң күңеллелеге һәм юмартлыгы белән дан тоткан. Килгән кешеләргә чәчәкләр бүләк итәргә яраткан. Ләкин бер шарт белән. Чәчәкне ул үзе өзеп бирергә тиеш. Бер вакыт бакчага чит кешеләр кергән. Алар бик матур киенгән, чибәр кешеләр булса да, игелекле булмаганнар. Матур чәчәкләрне күреп өзә башлаганнар. Өзәләр, туктала алмыйлар икән. Моны күреп, бакча хуҗасының ачуы чыккан. Кесәсеннән бамбук таягы чыгарып, әлеге тәкәббер кешеләргә орынган. Ул тылсымчы булган һәм мөгъҗиза барлыкка килгән. Бу кешеләр кимегәннән кими башлаганнар. Моннан соң сез күбәләкләр булырсыз. Сез матур киемнәр яратасыз. Сезнең канатларыгыз сезне бизәп торыр. Сезгә минем чәчәкләр ошый бит. Алар өстендә очып йөрсәгез, бер кайчан да өзә алмассыз, дигән ул.